Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Горизалар саны буенча Татарстан 3-нче урында. 1-нче сыйныфка горизалар кабул итү дәвам итә. Ширмешан районында медиа Сабантуй Бәйрәм республиканың барлык шәһәр һәм район масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләрен берләштерде. Татарстанда 1-нче сыйныфка горизалар кабул итүнең 2-нче дулкыны башланды. 5 сентябрьгә кадәр беркетелгән территориядә яшәмәүче балаларның ата-аналары документлар тапшыра ала. Ләкин бу эшне мәгариф учреждениесендә буш урыннар булган очракта гына эшләп була. Беренчел мәгълүматлар буенча, быел автокалада булачак 1-нче сыйныф укучыларыннан 7000гә якын гориза булыр дип көтелә. 1-нче дулкын нәтиҗәләре буенча 1-нче сыйныфка дәүләт хезмәтләре аша җибәрелгән горизалар саны буенча Татарстан топ 3 төбәк арасына керде. Республика Свердловск өлкәсе һәм Санкт-Петербургтан гына калыша. Киберзал, иҗат студияләре, урам, амфитеатрым Чаллыда тантаналы шартларда заман яшьләр үзәген ачтылар. Анда зур күләмле капиталь төзекләндерү үткәрелде. Хәзер ул яшьләр өчен заманча күп функцияле киңлек. Заманның ничек үзгәрүен безнең төшерү төркеме дә беренчеләрдән булып күрде. Заман яшьләр үзәгендә фасадтан алып кабинетларга кадәр барысы да тамырдан үзгәрелгән. Биредә эшләүче яшьләр өчен аерым урын булдырылган. Сменадан соң алар киберзалда турнирлар оештыра, трек яздыра, тренажер залында шөгыльләнә яисә психологик бушану бүлмәсендә ял итә ала. Для молодых людей, для работающей молодежи в первую очередь, для ребят от 14 и старше появились новые пространства, такие как лаборатория профориентации, коворкинг, киберспортивное пространство, многофункциональный зал. У нас открылась вокальная студия, инструментальная студия. Яңартылган яшьләр үзәгендә актив ял һәм иҗат өчен киңлекләр булдырылган. Күп функцияле залда футбол, өстәл уеннары уйнарга була. Төрле юнәлешләрдә шөгыльләнү өчен иҗади кабинет җиһазландырылган. Аларда төрле мастер-класслар, дәресләр үтәчәк. Мы сейчас находимся в многофункциональном зале. Здесь ребята у нас проводят активное время. То есть они играют в футбол, могут построить дженгу, а также различные настольные игры для них тоже представлены. 3 катлы бинаны реконструкцияләү Татарстанның яшьләр өчен төбәк федераль бәйгесендә җиңү нәтиҗәсендә мөмкин булды. Капиталь ремонтка, җиһазлар алуга һәм территорияны төзекләндерүгә 190 миллион сумнан артык акча юнәлдерелгән. В этом центре будут заниматься наши подростки, наши молодые люди. Мы видим, что наша молодежь реализует многие проекты. И на федеральном уровне Денис Валерьевич подтвердит, многие наши проекты, город Набережные Челны, являются лучшими не только в Республике Татарстан, но и в Российской Федерации. Яңартылган заман яшьләр үзәге бер юлы 350гә кадәр кешене сыйдыра ала. Роза Хабибуллина, Яна Вальдзу, Таһир Бикметов, яңалыклар. Автоузышта катнашучылар Бесланда булды. Чаллылылар Татарстан ветераннары һәм яшьләре тынычлык, дуслык һәм хезмәттәшлек юллары автоузышларында катнаша. Грознойда алар мемориаль комплекста һәм музейда булды. Беслан 2-нче нокта булды. Автоузыш исә Чаллыдан 22 июньдә старт алды. Бесланга юл җиңел булмаган катнашучылар сүзләренчә 2004 елның 1 сентябрендә теракт булган мәктәпкә якынлашканда киеренкелек сизелгән. Трагедия не обошла ни одну семью, ни один дом. Все мы скорбели вместе. Конечно, такие мероприятия нужны, чтобы помнить, чтобы не допустить подобное в будущем. Я надеюсь, что наша деятельность, наш автопробег позволит это сделать. Исегезгә төшерәбез, 1100дән артык кеше, балалар, әти-әниләр, педагоглар шартлаткыч куелган спорт залында кала. В 9:15 сюда ворвался большой грузовик, оттуда выпрыгнули вооруженные люди, стали стрелять в воздух и окружать собравшихся здесь на этот праздник. Это в основном были женщины, дети, школьники. Бүген бу урында мемориаль комплекс кайгы һәм өмет почмагы. Спортзал үзәгендә чәчәкләр һәм уенчыклар белән уратып алынган православ тәресе куелган. Стеналарга үлгән кешеләрнең фотосурәтләре эленгән, идәндә шартлаудан калган ярыклар саклана. Сложно описать вот эти ощущения. Душа сжалась, как будто от души уже ничего не осталось. Просто идут слезы. Чувствуется вот это, я чувствую энергетику вот эту, вот эти крики прям как будто через меня проходят. Это нужно как-то пережить. Очень жалко детей. Нельзя так повторять, чтобы повторилось.
Какое мужество может быть родителей, кто остался жив, а дети погибли. Поэтому без содрогания нельзя говорить даже. 4 детей у одного, 2 у другого. Они жили в одном дворе. 6 кровь. Автоузышта катнашучылар белән Эльвира Туаева очрашты. Ул терактта 2 баласын югалткан ана. Я сама была здесь. Весь этот ужас видела своими глазами. А сегодня на нас смотрят и слушают, которых с нами нет, к сожалению. 330 погибших. И 4 из них потом, не придя в себя, они умирают от полученных травм. Мәктәптә булу 1 минутлык тынлык белән тәмамланды. Роза Хабибуллина, Елена Камалова, Яңалыклар. Мәгълүмат кырында хезмәттәшләр Сабантуй мәйданында көндәшләр. Ширмешән районында медиа Сабантуй узды. Анда Татмедиа акционерлык җәмгыятенең басма мәгълүмат чаралары, телевидение һәм радио хезмәткәрләре катнашты. Бәйрәм республиканың барлык шәһәр һәм район масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләрен берләштерде. Иргын булды хаклык назым тирен сыраран астивзе гурur. Отведайте наш хлеб, соль. Кадерле кунаклар, безнең милли ризыктан алыгыз итегез. Ким керсамы белән. Медиа Сабантуйның кадерле кунакларын ипи һәм туз белән генә түгел, тонылган суган пирогы белән дә каршы алдылар. Ул суган үстерү буенча донлыклы Ширмешән районының визит карточкасы булып тора. Пирогның диаметры 1,5 метр иде. Аны зур мичтә 40 минут пешерделәр. Бу пирог әзерләре өчен без 50 кило суганны тушит иттек. Ынбагыш майында инде. Аннары соң аңа 60 йомырканы тугылап, 5 литр ыйган сөткә камыр бастык. Мәйданда төрле мастер-класслар, бәйгеләр оештырдылар, теләүчеләр төрле талисманнар, саклагычлар ясый алды. Без бүген шуаш узурлары кулланып, ине саклаучы оберег ясыйбыз. Ул безгә кайсында мәхәббәт, верностьны бит инде булдырырга, ине саклау өчен инде каралган. Делаем оберег. У нас мордовская национальность, которые были язычниками, и поэтому они верили, верява, ведява. И по осени, когда уже меньше работ было, они из всяких лоскутков, из ниток делали обереги. Мәйданда капчыкларда йөгерү, агач кесү, армрестлинг, аркан тартышу бәйгеләре кызды. Бу масса күләм мәгълүмат чаралары өчен әзерләнгән бәйгеләрнең бер өлеше генә әле. Я сегодня участвовала во многих конкурсах. Программа была очень насыщенная. В забеге с коромыслами, забеге с яйцами, еще забег с мешками. Вот видите, какие у меня призы. Прекрасная была программа Сабантуй Татмедиа. Барлык Татарстан журналистлары өчен шундый матур бәйрәм оештыралар һәм без бик теләп киләбез әлеге бәйрәмгә катнашабыз шушы бәйгеләрдә. Мәсәлән, мин бүген үзем кул көрәшендә катнашырга өлгердем. Утын кистем, көянтә белән су ташыдым, чаңгыда йөгердем. Мин бик күп ярышларда, бәйгеләрдә катнаштым. Ул шүлмәк ваты булсынмы, шулай ук бидрәләр, көянтәләр белән су йөгертү булсынмы, капчыкларда сугышу булсынмы. Бөтенсендә бик рәхәт булды. Медиа Сабантуй 4-нче ел рәттән уза. Бәйрәм Татмедиа акционерлык җәмгыятенең барлык хезмәткәрләрен җыя. Һәр ел сайын анда катнашучылар саны арта бара, бу инде Сабантуйны күпләр яратуы турында сөйли. Татмедиа ул уникаль оешма, бөтен республиканы берләштереп тора. Безнең һәрбер шәһәребездә, һәрбер район үзәгендә безнең редакциялар эшләп тора. Журналистларыбыз республика тормышына бик актив катнаша. Аларның эшчәнлегеннән башка безнең тормышны бүгенге көндә күреп булмыйдыр. Социаль-икътисади үсешкә зур өлеш кертәләр, яктырталар, тормышны күрсәтәләр. Менә бөтенебезгә бергә җыелып очрашу өчен ул безнең өчен зур вакыйга. Көнедә менә уңышлы килеп чыкты. Үткән атна узарга теләгән идек. Яңгырлар булды, менә бу атнада киләбез, шул кар мотор тагы, шул кар урыны да мотор, менә Швейцария дип әйтеп тора бит абач. Чынлап Швейцариягә шагамыдыр. Бәйрәм азагында масса күләм мәгълүмат чараларының иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Журналистлар түземсезлек белән киләсе медиа Сабантуйны көтә. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.